Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Эфирда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында кыскача. Ремонт өчен тәмле төшке аш 43-нче комплекста безнең Ишегалда республика программасы буенча төзекләндерү эшләре тәмамланды. Төзекләндерү эшләре Ишегалларында гына түгел, җир асты кичү юлларының берсендә дә тәмамлана. Океан тукталышындагы объектта яңа рәсемнәр барлыкка килде. Ремонт өчен тәмле төшке аш хәзер эшләр бар тик шулай гына кабул ителә. 43-нче комплекста безнең Ишегалда республика программасы буенча төзекләндерү эшләре тәмамланды. Рәхмәт йөзеннән җирле халык төзүчеләргә чын бәйрәм оештырырга карар кыла. Алар концерт программасы оештырган һәм урамда өстәл әзерләгән. Толырак калдагы материалда. Мәхтүбә Ибрахимова 43-нче комплекста инде 40 ел яши чалулы сүзләренчә, бу аларның Ишегалдында беренче капиталь ремонт һәм ул моңа бик шат. Проблемаларыбыз бар инде монда. Юллар начар иде, монда чакыр-чакыр иде. Машина белән килеп тотканда чисто, рәхәт йөрергә. Ой, вообще әйбәт булды. Молодцылар. Хәзерге вакытта 43-нче микрорайонда 14 йортны үз эченә алган 6 Ишегалдында безнең Ишегалда программасын гамәлгә ашыру тәмамлана. Эшләр инде төрле була. Яртысы безгә юллар, тротуарлар кирәк инде. Әмма кемнең машиналары бар, аларга күбрәк машина урыннары кирәк инде. Без инде шуның уртак ягын табып, бергәләшеп эшләдек. Бу әле барысы гына да түгел, территорияны төзекләндерү вакытында яктырту терәкләре алыштырылган, каты коммуналь калдыклар өчен майданчык урыннары билгеләнгән, эскәмияләр һәм урналар урнаштырылган, көзге айлык чорында агачлар утыр тупланыштырыла. В этом году мы подошли чуть по-другому. Мы сделали целый проект компенсационной посадки, согласовали с жителями о том, что какое дерево где должно расти, чтобы оно было не просто полезно, а еще эстетично. 2023 елда Үзәк район территориясында безнең Ишегалда республика программасы 31-нче, 43-нче, 45-нче һәм 58-нче комплексларда гамәлгә ашырыла. Быел барлыгы 21 Ишегалда төзекләндереләчәк. Лилия Гатина, Ленар Солтанов, яңалыклар. Төзекләндерү эшләре Ишегалларында гына түгел, җир асты кичү юлларының берсендә дә тәмамлана. Мәсәлән, океан тукталышындагы объектта стенада кит һәм таш бака сурәтләнгән. Бүген рәссам Марат Билалов анда яшәүчеләрнең компаниясын марлин балыгы белән тулыландырды. Балык ясау процессын безнең төшерү төркеме дә күзәтте. Шулай итеп штрих артыннан штрих һәм эш алып барыла. Рәссам Марат Билалов әйтүенчә, аңа бер рәсем өчен нибары 2 көн кирәк. Менә океанның чираттагы вәкиле әзер диярлек, бу марлин балыгы. Подземка на остановке океан. Вот, и решили сделать обитателей океана, скажем так, морей. Дельфины и акулы слишком попсово пошли по пути вот такому. Картинки просто брали симпатично и рисовали. Барысы да баллоннар һәм фасад буяулары ярдәмендә ясалган. Вандаларга килгәндә әлегә океанда яшәүчеләр зыян күрмәгән. Шулай итеп Ташбака инде 2 ай яши. Рәссам бу рәсемнәрне беркем дә бозмас дип өметләнә. Роспись сделана с элементами трехмерной графики, скажем так. То есть я воссоздал элементами плитку, то есть что было, как будто стена обвалилась. То есть обвал стены. И нарисовали снизу тень, нарисовал, чтобы было ощущение, что черепаха выходит на передний план. Кит, Ташбака һәм марлин белән дә фотога төшәргә мөмкин. 3D граффити ярдәмендә шындыктагы кебек эффект барлыкка килә. Җәяүлеләр океан җәнлекләре белән фотога төшәргә каршы түгел. Вообще классно. Не каракули вот эти вот, а приятное прям настроение, когда идешь мимо. Очень красиво, очень оживляет. Все же лучше, чем просто стены, какие-то плиточки. Тем более сейчас достаточно распространенно такое, то, что люди рисуют. Поэтому прекрасно, это же творчество, пусть оно проявляется. Побольше бы таких в городе делали, потому что у нас в подземке серые стены, и как бы хотелось, чтобы их разукрашивали. Черепашка где? Сейчас вот я хотела ее рассмотреть, как получше, ну вы подошли. Необычно, для меня необычно. Потом как-то веселее, настроение поднимается. Җир асты кичүендә эш тәмамланган, киләсе атнада Марат Билалов трансформатор подстанцияләрен бизәүгә керешергә планлаштыра. Айзилә Шаймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар.
Әгәр сезне берәр проблема борчыса, яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8 939 301 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Коллектив орта бара ошыгыч медицина ярдәме хастаханәсе белән бер рәттән Кама балалар медицина үзәгендә дә яңа табиб-педиатлар барлыкка килде. Яшь белгеч эшкә кереште инде. Исегезгә төшерәбез, хастаханәләрдә һәм поликлиникаларда кадрлар белән комплектлау, сәламәтлек саклау системасының медицина оешмаларын квалификацияле кадрлар белән тәэмин итү проектын гамәлгә ашыру кысаларында узам. Толырак хәбәрчебез материалында. Хәзер Тимур Кандалицевны һәр көне ак халат һәм фонендоскоп белән башлана. Казан медицина университетын тәмамлагач, ул туган шәһәренә кайта һәм хәзер Кама балалар медицина үзәгендә табиб-педиатр булып эшли. Медицинаны сайлау очраклы түгел ди егет. Тимурның әтисе рентгенолог. Яшь табиб сүзләренчә, участок педиатры эше чыдамлык, үзсүзлек һәм һәр нәрсәгә игътибарлык тәрбияли. Әлбәттә, балаларга карата аеруча четерекле мөнәсәбәт барлыкка килә. Мне очень повезло с коллективом и с наставником. Наталья Александровна, большое спасибо. Я надеюсь на долгое сотрудничество. Обещаю оправдать надежды и прикладывать все усилия для выполнения своей работы. Тимурдагы энтузиазмның шиге юк дип уртаклаша педиатрия бүлеге мөдире Наталья Перелыгина. Оста сүзләренчә, ул һәрбер әйбер белән ныклап кызыксына һәм яшь пациентларга бик игътибарлы карый. В нашей поликлинике созданы все условия для работы молодых специалистов. У нас очень хорошо развито наставничество. Каждый молодой специалист прикреплен к врачу с опытом работы. Врач, который помогает и объясняет все, и делится всем опытом, помогает и в лечении, и в оформлении медицинской документации. Все это у нас отработано. Һәр пациентка ярдәм итәр өчен Тимур Кандалинцев киләчәктә медицинаның төрле өлкәләрен кылычларга ниятли. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. 2023 елдан медицина хезмәткәрләренең айрым категорияләр өчен яңа дәүләт ярдәме чарасы гамәлдә. Айлык түләү сәламәтлек саклауның беренчел звеносы үзәк район һәм участок хастаханәләре, шулай ук станцияләрдә һәм ашыгыч ярдәм бүлекчәләрендә эшләүче табибларга бирелә. Түләү күләме медицина хезмәткәрләре категориясына һәм медицина оешмасы төренә бәйле рәвештә 4,5 алып 18,5 сумга кадәр тәшкил итә. Ел башыннан Татарстанда барлыгы 27 мең медицина хезмәткәре түләүләр алды. Аларның гомуми суммасы 1,280 мең сумнан артык. Бу түләүне алыр өчен гариза язу кирәкми. Бар түләүләр медицина оешмасы тапшырган реестрлар нигезендә оештырылачак. Яршалы шәһәре турында әйтсәк, бүген Яршалы шәһәрендә 2000ннән артык медицина хезмәткәре бу түләүне алды һәм түләүләр 110 миллион сумнан артык тәшкил итте. Яңа бәрәңге шигендер ит һәм бал уңышы чалда. Көзге авыл хуҗалыгы ярминкәләре старт алды. Традицион күчмә сәүдә 3 майданчыкта оештырылган төзүче стадионында, ипподром территориясында һәм Южный паркында. Ярминкә майданчыкларына 404 тоннадан артык продукция китерелгән. Җәйге корылык уңышка тәэсир иттеме һәм авыл хуҗалыгы продукциясенә бәяләр арттымы? Бу хакта тулырак калдагы материалда. Ит һәм сөт продуктларының яшелчәләрнең шулай ук тузланган ризыкларның зур сайлау мөмкинлеге бар. Буларның барысында фермер кибетләрендә очратырга мөмкин. Сатучылар әйтүенчә, барысы да үз көчләре белән үстерелгән. Продаем то, что вырастили. Чеснок, тыкву, картошку. Все свое продаем. Мы поливали. У нас пруд за огородом. Поливали, поэтому она уродилась. Жара не повлияла. Сезонлы яшелчәләрдән тыш ярминкәдә бал да бар. Сатучылар әйтүенчә, җәйге корылык татлы ризыкны җыюга тискәре йогынты ясаган. Бәяләргә килгәндә күп кенә сатучылар әлегә продукцияның бәясен арттырырга ашыкмый. Мы пока держим прошлогоднюю цену, но, конечно, очень накладно получается. Сейчас и корма подняли в цене, и бензин, как бы транспортные расходы дорогие. Вот. Надо бы, конечно, поднять, но мы пока держимся. Мясо кур у нас 250,
перепелов от 650, тут утки есть, а яйцо 90 рублей куриное. Дуңгыз итенең уртача бәясе 250, сыер ите 460 сум, бәрәңгенең килограммы 18-22, кишер һәм суганның бәясе 25 сум, тош кабак һәм кабакның килограммы 20 сум, яшел тәмләткечләр 350 сум. Именно ярмаркаларда. Ул үзләре үстергән бит инде продукцияны үзләре ясаган. Шуның өчен күбрәк без яшый ярмаркалар. Киләсе ярминкәләр 16 сентябрьдә төзүче стадионында, ипподром территориясендә һәм Южный паркында узачак. Айзилә Шаймөхәммәтова, Христина Балабанова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматы иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз. Они все приезжают на новоселье уже завтра. Порой очень быстро нужно что-то такое. В любой непонятной ситуации заходите на Казань-Экспресс. Какое все классное. Ты открываешь. Казань-Экспресс. Выгодные покупки быстрее, чем за сутки. Геркулес Богатырский. Увелка за 44 рубля. Казань-Экспресс. Спешите в магазины «Сибиряк». Только в сентябре скидка 30% на все куртки и пуховики до 74 размера. Проспект Мира, 12А, остановка Медгородок. Продсклад «Победа». Творог 5% 300 грамм 82,50. Колбаса докторская «Совнарком» 245 рублей за килограмм. Приглашаем на прием к врачу-офтальмологу из Чебоксарской клиники по всем заболеваниям глаз. Запись по телефону 32 27 22.